Муса Җәлил, Кызыл ромашка. Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар. Елмаеп хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назланды җил аларны, тибрәтеп ак чукларын. Таң сипте өсләренә хуш исле сафчыкларын. Чәчкәләрен кәефләнеп, җай гына селкенделәр. Һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңаеп утыра ромашка кызы. Тик чуклары ак түгел, кан шикелле кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек болай берүзе ул кызылдан киенгән? Әйттеләр, син, сеңелкәй, ник үзгәрдең, нишләдең? Нидән кызыл чукларым, нидән алсу төсләрен? Әйтте кызыл ромашка. Төнлә минем яныма ятып батыр сугышчы атты дошманнарына. Ул берүзе сугышты 15 укчыга каршы. Чигенмәде, тик танда яраланды кул башы. Аның батыр ал каны тамды минем чукларга. Минем кызыл күлмәгем бик охшады Чулпанга. Егет китте, мин калдым, канын саклап чугымда. Көндә аны сагынып балкыйм мин таң нурында.